أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منكم رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى صحبه أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Endi bugungi jumla va'zining temasi bo'la sınavlar turunda, bela qazalar turunda. Albatta, şuşa günlerde, şuşa avulda türlü vakialar buldu da indi. Şu sebeple men oyladım indi şuşa temani әзерләргә инде. Şuşa sınavlar boyunca Kur'an'da Allah Teala нәрсә дип әйтә? Muhammed Peygamber sallallahu şuşa sınavlar boyunca нәрсә дип әйтә? Кешегә ни сәбәпле сынаулар, бәла казалар килә? Моңар җавап Kur'ан әйтә, моңар җавап Muhammed Peygamber sallallahu сүзләре бар. Kur'an'da Allah Teala әйтә, Тәбәрәк сүрәсе, Әл-Мулк сүрәсе 2-нче аят. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Әл-Мулк сүрәсе 2-нче аятта Аллаһ Тәала әйтә, кайсы дие? Бар кылды үлемне, бар кылды яшәүне. Бу дөньяда без яшибез. Бу тормышны. Линаблювакум, сезне сынар өчен дие. Монда Аллаһ Тәала әйтә, әлбәттә сынар өчен дип килә. Айякум ахсану гамаля. Кайсыгыз сез иң күркәм гамәлләрне күрсәтәсез ди шул вакытта. Ва хул газизу гафур, ул җигелмәүче һәм гафу итүче Аллаһ Тәала турында сүз бара. Ягъни шушы аяттан безгә Аллаһ Тәала әйтә, безне бу дөньяга җибәрде сынар өчен. Без монда сынауны үтәбез. Без бу дөньяда җмахта түгел. Шуны унара кирәк. Аны мин элек тә мисал китерә идем, хәзер дә мисал китерәм, бер хәзрәт мисал китерә. Әгәр дә без, мәсәлән, фабрикада эшләсәк, заводта эшләсәк, шушы заводта анда станокның тавышлары чыга, и без директорга жалоба бирә алмыйбыз, нишләп станоктан тавыш чыга дип. Чөнки бу фабрика, бу завод, бу шулай була тиеш. Әгәр дә без санаторийга барсак, профилакториягә барсак, янда шул станоклар торса, яннан тавыш чыгып торса, ул вакытта без шикаят белдерә алабыз, нишләп монда тавыш бар дип. Чөнки ул санаторий, ул профилакторий. Шулай, әгәр дә без иҗмахта булсак, без Аллаһка шикаят әйтер идек, нишләп монда начар яшәргә дип. Әмма без иҗмахта түгел. Без сынау дөньясында. Шушы сынаулардан беркем дә имин түгел. Бөтен кешегә ул сынаулар килә. Туганнан алып үлгәнчә хәтле сынаулар бар. Бөтен кешегә килә ул. Әмма ул сынаулар төрлечә була. Кемгәдер зурак була, кемгәдер кичкәнәрәк була, төрлечә килә. Арабча сынау иптила дип атала. Ягъни бәла, иптила шул сүзнән аңлан инде. Без әйтәбез бәла, бәла дип. Арабчада ул бәла килеп чыга. Ягъни күп сүзләр безгә татар сүзенә араблардан кергән. Анда Аллаһ Тәала әйтә: "Ва наблуукум бишарри вал хайри фитна ва илайна турҗаун." Без сезне сынайбыз ди. Начарлык белән дә сынайбыз ди, яхшылык белән дә сынайбыз ди. Әмма ул фитна буларак ди. Фитна ул русча тәрҗемә ителә искушение дип инде. Теге икеләнү шикелле килеп чыга инде бу кешегә инде. То есть яхшылык килде моңар. Моңар бу сынау.
Кеше уйлый, мин булдырдым дип. Әгәр дә кеше уйлый икән, мин булдырдым дип, ул сынауны үтмәгән була. Бөтен әйберне Аллаһка кайтарырга кирәк. Син булдыра алмыйсың, Аллаһ теләмәсә. Син аны нинди нәрсәләр аркылы булдырдың соң? Аллаһ та сиңа күзләр бирде, колаклар бирде, аяклар бирде, йөрәк бирде, җан бирде. Шуның аркылы бит син булдырдың. Син әйтәсең булдырдым дип. Юк. Без булдырсак, без әйтәбез әлхәмдүлилләh дип, Аллаһка мактау, что мин аны эшли алдым дип, Аллаһка таба моны итәбез, үзебезгә түгел. Начарлык белән сынайбыз ди, яхшылык белән сынайбыз. Начарлык килде мәсәлән кешегә, сынау килде. Кеше мәчеткә йөри икән. Ярас берәсә килеп чыкты моңар. Моңар шайтан вәсвәсә кыла инде. Менә мәчеткә йөрисең, моны эшлисең, тегене эшлисең, менә кара син мәләсә булды, дип шайтан вәсвәсә кыла. Ул гына түгел, кешеләр аркылы вәсвәсә кыла. Кешеләр шулай да уйларга да мөмкин. Менә бит мәчеткә йөри, әнә ни бәла казалар килә дип инде. Ана бит Аллаһ Тәгалә әйтә, әйтмәде, син мәчеткә йөрисең, бәла казадан имин буласың дип әйтмәде Аллаһ Тәгалә. Андый нәрсәләр юк. Аллаһ Тәгалә әйтә, бөтен кешегә сынау килә ди. Мәчеткә йөриме, йөрмиме, бөтен кешегә сынау килә. Аннары Сулейман пәйгамбәргә Аллаһ Тәгалә күп нимәтләр бирде. Аллаһ Тәгалә шул хәтле байлыклар бирде, что бүген көндә Илон Маск дигән иң бай кеше бар дөньяда, 600 миллиард аның доллардан арты дип әйтәр состояниесе. Что бөтен миллиардерларны җыйсан, Сулейман пәйгамбәрнең байлыгына 1%-ка тормыйдыр дип уйлыйм мин. Аллаһ Тәгалә Сулейман пәйгамбәргә шул хәтле күп байлык биргән. Аның дворец булган, пияладан, полностью пияладан. Аста елга аккан, ягъни менә аның йортның изәне бар, изәне пияладан аста елга аккан. Ул заманда бит цивилизация булмады. Аллаһ Тәгалә аңар җиннәрне буйсындырды, җиннәр аңар эшләп биргәннәр, шундый дворец. Шушы нимәтләрне күргәч, Сулейман пәйгамбәр әйтте, ул белү белән ул әйтте, "Хәза мин фатли Рабби". Бу минем Раббымның фазиләтеннән ди. "Лияблувани ашкуру ам акфур". Ан-Намл сүрәсендә 40-нчы аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. Сулейман пәйгамбәр шушы нимәтләрне күргәч әйтте, "Бу минем Раббымның фазиләтеннән" дип. Ул миңа бу фазиләтләрне бирде сынар өчен ди. Мин шушы нимәтләргә шөкр итәрмен микән дип, либо күфрне кылырмын микән дип, шулай дип әйтте. Аллаһ Тәгалә Кур'анда әйтә, "Ва ланабluwannakum бишай'ин минал хауфи вал джуг'i ва нақси минал амвали ва анфуси вас самарат ва баширис сабирин". Аль-Бакара сурасы 155-нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. Монда килә усиление, сүзнең ике ягында да. Сезне әлбәттә непременно сынайбыз ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Непременно ди. Монда һичшиксез, монда бер ничек булырга тиеш түгел. Аллаһ Тәгалә перечислять итә 5 әйбер. Нинди кешегә сынаулар килә? Минал хауфи, куркудан сынау килә ди. Ягъни, мәсәлән, кешегә авырлык, бәла каза килгәч, кешегә курку хисе барга килә беренче. Үлмәмме микән дип, шушы авыртудан дип кешегә уй килә. Бала авыртып китте, үлмәс микән ул дип уй килде. Бу курку хисе килде. Аллаһ Тәгалә шушы курку белән кешене сыный. Но галимнар әйтәләр, курку хисе ди, ул вакыт эше, аннары ул бетә. Иншаллах. Икенче урынга куйды Аллаһ Тәгалә джуг'i. Мисал джуг, бу ачлык белән сынармын ди. Бүген көндә дөнья күләмендә төрле халыклар яши. Бүген көндә Россиядә безнең белим ачлык бар микән, юк микән бер кешедә, но без муллыкта яшибез. Ашлар үткәрәбез. Күпме ризык бар, әлхәмдүлилләh. Но бүген көндә Палестина җирлегендә бар мусламаннар интегәләр. Африкаларда интегәләр мусламаннар. Анда ачлык бар икән. Аларны Аллаһ Тәгалә ачлык белән сыный. Ва нақси минал амвали, малны киметү белән сынармын ди. Ягъни кай вакытны зарплата арта, кай вакытны кими. Кай вакытны бал күп була, кай вакытны бал әз була. Кай вакытны бәрәңге күп була, кай вакытны бәрәңге әз була.
Hatta bu yılında teге tuйын башылар бит инде анда теге итек басучылар. Декабрьнең башында җылы булды, кайгырдылар, хәзер итек сата алмабыз дип. Аннан Аллаһ Тәгалә аларга бирде суык менә. Ел буе кеше кайгыра. Ничек хәзер менә итекне сатабыз микән дип суык түгел бит инде. Менә Аллаһ та сыный шулай итеп инде. Малларны киметү белән сыный. Вәл анфуси. Кешеләрне киметү белән сынармын. Арабызда кешеләр үлеп китә. Вәл самарат. Җимешләрне киметү белән сынармын ди. Менә 5 әйбер Аллаһ та искә төшерә. Габашир сабирин, сабыр итүчеләрне син сөендерде. Әгәр дә кеше шушы 5 нәрсәгә сабыр итсә, Аллаһ Тәгалә моны сөендерә җмах белән. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә каршы теш-телне кидермәсә, нишәп гел миңа дип әйтмәсә, сабыр итсә, миңа моны Аллаһ та бирде ни сәбәпледер, сабыр итәм дип түссә, Аллаһ та моңар хисапсыз саваплар теге дөньяда бирә. Хисапсыз аны җмахта дәрәҗәсе бик зур булачак иншалла. Аннан Аллаһ та әйтә: "Ахасибан насу аютраку аманна ва хум ла юфтанун." Кешеләр уйлыйлармы ди, что аларны теге аютраку аманна ва хум ла юфтанун. То есть кешеләр уйлыйлармы ди, иман китердем икән, миңа сынау килмәс дип. Менә Аллаһ Тәгалә безгә әйтә: "Мин иман китердем, намазга йөри башладым, мәчеткә йөри башладым, сынау килмәс" дип уйлыймы ди? Юк, килә ди. Килә ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Килә ди, бөтен кешегә килә. وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ Мин ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Элекке кешеләрне дә сынадым ди. То есть безгә хәтле булган кешеләрне сынады Аллаһ Тәгалә. فَلْيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا. Ни өчен Аллаһ Тәгалә сыный? Монда җавап бирә Аллаһ Тәгалә. Кешене белер өчен ди. Садаку ау ли'ламан аль-кадибин. Шин күңелдән кеше иман китерде микән, или ялганлап йөри микән? То есть менә мәчеткә йөри башлады кеше, намаз укый башлады кеше. Раз сынау килде. Моңар сынау килде. Аллаһ та моны сыный. На самом деле моны иман китерде микән? Да шул мәчеткә йөрешәкме, или ташлармы? Шушы сынау килгәч. Аннары хадис килә, Мөхәммәд пәйгамбер саллаллаху алейһи ва сәллям әйтте: "Иң каты сынаучылар ди, ул пәйгамбәрләр ди." Пәйгамбәрләрнең гөнаһлары юк. Пәйгамбәр алар иң якын бәдәр Аллаһка. Аллаһ Тәгалә аларны зирә сайлап алмаган. Аларга иң авыр булды икән тормышта яшәргә. Шушы пәйгамбәрлек вазифасы бик авыр булды. Халык каршы чыкты. Үтерергә җыендылар, кудылар. Ирек бирмәделәр дин тотарга Мөхәммәд пәйгамбер саллаллаху алейһи ва вакытында. Менә пәйгамбәрләр авыр булды. Соңыннан изе гамәл кылучыларга дип килә. Соңыннан алар кебек кешеләр. То есть сынау килә дигән сүз бу начар дигән сүз түгел. Mesela мин хәрмәшкә йөри башладым, хәрмия сынау килә, йөрми бүтән дип әйтү түгел. Сынау килә, Аллаһ Тәгалә кешегә бирә, Аллаһ Тәгалә аны яратып бирә. Димәк, Аллаһ аны ярата икән. Ярата икән. Сынау аркылы гөнаһлар кичерелә. Сынау аркылы аның сабырлыгы арта. Сынау аркылы иҗмахта дәрәҗәсе арта. Әгәр дә ул динне каты тотса, аңа карата сынау да катырак була дигән. Әгәр дә ул динне йомшак тотса, динне тотучыга карап сыналачак дигән. Кеше сынаулаудан җир өстендә гөнаһсыз йөргәнчә хәтлек котылмаячак дип килә. Мәсәлән, кайбер кешеләр әйтәләр менә, мәсәлән, кайбер кешеләр мәчеткә йөрмәүчеләр бар. Динне тотмаучылар бар. Кайбаһыны Аллаһ Тәгалә аларга дөньяда бирә, мәсәлән, мал, мөлкәт тә бирә. Үлем дә җиңел генә бирә. Кайбер кешегә Аллаһ Тәгалә мәчеткә йөрүчегә, намаз укучыга дөньяда тормышта авырлыклар бирә. Үлгән вакытта да авырлык белән үлә. Ни өчен шулай микән? Чөнки имансыз кешегә ул яхшылык эшли икән, Аллаһ Тәгалә гадел бит инде. Аңгандай кешегә Аллаһ Тәгалә дөньяда ук яхшылыкны кайтарып бетерә. Шуның өчен аңар Аллаһ та байлык та бирергә мөмкин, үлем дә җиңел булырга мөмкин. Но үлгәннән соң аны каты тота. Анда бик каты газапка эләгә.
Иманлы кешегә гөнаһлар сәбәпле, мәсәлән, ул иман китерде, намазга басы, но гөнаһлар бар. Шул сәбәпле аңар авырту да бирергә мөмкин. Үлем вакытында авырлык үлем белән китергә мөмкин. Чөнки шул вакытта аның гөнаһлары кичерелә. Ул гөнаһтан чистарына. Теге дөньяга гөнаһсыз чиста булып чыга, теге дөньяга аңар Аллаһ Тәгалә оҗмахны әзерләп куя иншаллах. Менә шушы сынауларны шулай итеп аңларга кирәк. Аллаһ та безгә шушы сынауларны шулай итеп аңлата. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Тәүбә сүрәсенең 51-нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: Әйт инде, безгә авырлыклар, бәла-каза киләме, җиңеллек киләме? Бу тәкъдирдә язган нәрсә генә килә. Ул безнең өчен хәерле ди. Ул безнең яклаучыбыз һәм Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылсыннар ди иманлы кешеләр ди. Ягъни бездә тәкъдирдә язылган әйбер генә килә. Ул безгә, значит, ул безнең өчен хәерле. Значит, ул безнең өчен хәерле. Һәм шушы сынаулар килү белән галимнар аңлаталар, кешегә сынаулар өч сәбәп аркылы килә ди. Өч сәбәп аркылы килә кешегә. Килергә мөмкин. Беренчесе, ничек кешегә сынау килә? Ан-танқияту, кемнең кем икәнен ачыклау өчен. Чыннан да Аллаһка ышанамы икән, или былай гына йөрим икән? Мәсәлән, намазга йөри башлады, җомга йөри башлады. Ярас берәнинди сынау килде дә, бүтән йөрми. Моны ачыкланды. Димәк, аны иманы заиф булганмы, или вообще булмаганмы? Кайбер кешеләр рахат хәлдә Аллаһка табыналар, бәла-каза киләр ташлыйлар. Или киресенчә, кай вакытлы кешеләр бәла-каза килгәч мәчеткә килә, җиңеллеккә чыккач мәчетне ташлый. Беренчесе сәбәп булды. Аллаһ Тәгалә сынау бирә, кемнең кем икәнен ачыклау өчен. Чыннан да иман китердем икән, или былай гына йөрим икән? Икенче сәбәп ничек килә кешегә? Тәрбияту. Тәрбияту дигән Аллаһ та тәрбияли сынау аркылы. Кешенең гөнаһлары бар, мәсәлән, но аның күңеле Аллаһка тартыла. Аллаһка тартыла, мәчеткә тартыла, но гөнаһлары бар. Бәлки намазны укымыйдыр, бәлки намазны вакытына укымыйдыр. Бәлки кай вакытны хәмердәши баладыр. Шуның аркылы Аллаһ Тәгалә моңар тәрбияләр өчен, чтобы кеше агнасын өчен, дингә бассын өчен, гөнаһын ташласын өчен Аллаһ та сынау бирә. Бу инде особенно безгә касаться итә инде бу. Безгә. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтә: "Ва ланузиқаннакум минал газабил адна дуна газабил акбар лагаллакум ярҗигун." Без аларга зур газаптан түбәнрәк газаптан чыннан да тотатачакбыз ди. Бәлки алар туры юлга кайтырлар ди. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Зур газап алдына без кичкенә газапны бирәбез" ди. Аллаһның юлына кайтсын өчен. Ягъни кызганычка каршы адәм баласы гөнаһка бик салкын карый. Бик салкын карый. Салкын карый ярамый бер гөнаһка да. Ул бәла-казаны тарта. Бәла-казаны тарта. Аллаһ дип әйтә, бәла-казаны тарта. Бәла-каза килергә мөмкин не сразу же. Аллаһ та шушы бәла-казаны бирә, яисә сразу, яисә 10 елдан, яисә 1 елдан, яисә 1 айдан, 3 айдан, 4 айдан төрлечә булырга мөмкин инде. Но Аллаһ та бу дөньяда бирмәскә дә мөмкин. Аллаһ та теге дөньяга калдырырга мөмкин, но теге дөньяга калдыру ул бик начар була. Аннан да начаррак була. Мәсәлән, кешегә әйтәсең кил мәчеткә, намаз укырга кирәк, безнең гөнаһларыбыз бар. Ул әйтә: "Кемнең гөнаһлары юк?" ди. Но гөнаһка салкын карый ярамый. Гөнаһлар аркылы бәла-казалар килә, шуны белергә кирәк. Менә икенчесе сәбәп булды, Аллаһ Тәгалә кешене тәрбияли. Гөнаһ кылды икән, шушы гөнаһ сәбәпле ул бәла-каза килергә мөмкин, тәрбияли моны, чтобы дингә бассын, тәүбә кылсын, Аллаһ Тәгалә гафу сорасын ди. Өченчесе әс-тәскияту дип килә. Гөнаһлардан чистарту өчен. Бу гөнаһлар белән бәйле. Аллаһ та Кур'ан-ы Кәримдә әйтә: "Ама асабакум мин мусибатин фабима касабат айдикум яфу ан каthир" ди. Аллаһ та әйтә: "Сезгә бәла-казалар бары тик кулларыгыз белән кылган гөнаһларыгыз өчен генә килә" ди. Шундый аят бар. Шура сурәсе 30-нчы аят Кур'анда Аллаһ та әйтә. Өченчесе, Аллаһ Тәгалә бәла-казаны бирә чистартыр өчен.
Yani böyle kaza sebebi değil Allah Teala kullarınız değil. Günahlar için kile değil. Namazga salkın kara yaramay. Urazaga salkın kara yaramay. Onu vaxtında okura kerek. Xamir işyasan ekan qonga salqin qora yaramay. Suginasa ekan unga salqin qora yaramay. U bala qozoni tortar. Mana dalil mana Qur'onda Alloh taolo shunday deb aytadi. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum. Ya'ni to'g'on bir narsa aytasi kelar. Bizga bala qazolar 3 turli kelayin, 3 sabab orqali. Yeysa Alloh taolo bizni sinov orqali sinov jibara. Qo'y bir izgi kishilarga da kelgan mumkin, Alloh taolo sinov bergan. Ya'ni nishik buni onarga, mana sinov keldimi, ilib nisam dili gunoh ishin bala qazo keldimi? Agarda kishi izgilik qilar ekan, namoz o'qiy, roza tutar, gunoh qilmay, bilagis mengar Allohdan sinov keldi. Nuyes yo namozni o'qimay, ili vaqtida o'qimay, ili jimg'aga salqin qoriy, bala qazo keldi ekan, bilagis bu gunohlar sababli. Mana shu aytib ana bilib bo'lar. إن الله وملائكته يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قضى وقم وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى آخر طاعتك أجمعين من آخر السماوات والأرض الأرضين وارحمنا واشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم الخلفاء الراشدين ومروا المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين عباد الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزدكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وأجل وأعظم وأتم وأكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.